Сәлам дуслар, милләтебез сәләтле балаларга бай һәм без аны бүген тагын бер кат раслыйбыз. Күптән көтелгән телевизион музыкаль проект, Сәйлән проекты. Башлыйбыз. Финалда 8 катнашучы. Финалга алар бик тырышып әзерләнделәр. Ничек? Карыйбыз. Хәерле көн, исәнмесез балалар. Исәнмесез. Минем исемем Айсылу һәм без сезнең белән бүген бәләкәй генә вокал дәресе үткәрәбез. Шундый күнегүдән башлыйбыз кыска гына. Ломи, ломи, ло. Елмаябыз, авызларны ачабыз. Киттек. Ломи, ломи, ло. Сулыш алабыз. Карыйм әле, һәрберегез алды микән сулыш? Ми-я-ха-ха. Ми-я-ха-ха. Хәзер инде татарча күнеге вокалда да сез бу күнегүне җырлыйсыздыр дип уйлыйм. Мин җырлыйм, бик яхшы җырлыйм. Мин җырлыйм, бик яхшы җырлыйм. Җырлаганда без сезнең белән резонаторлар белән кулланабыз. 5 нотада җырлаячакбыз. Нык итеп тырышып, резонаторларыбызны уятып җибәрәбез. Аларга хәерле иртә телибез. Шулай бит? Киттек. Авырмы? Авыр түгелме? Куркмагыз, монда кытыкладымы? Кытыкладымы? Кытыкласа дөрес. Димәк, безнең резонаторларыбыз уянган һәм без сезнең белән җырларга әзер. Милләтебезнең гаҗәеп моң хәзинәсе бар. Менә бала булуларына карамастан шундый авыр җырларны, моңны җиткерә алырлар микән? Моны инде безнең жюри бәяләячәк. Жюрида безнең үз эшенең осталары дип курыкмыйча әйтергә мөмкин. Үзенчәлекле тавыш иясе нинди генә җыр җырласа да аңа яңа җан, яңа яңгыраш исти алучы Татарстанның халык артисткасы түгел, атказанган артисткасы Алина Шәрифҗанова бүген безнең белән. Сәлам, Алина. Менә соңгы вакытта татар халык җырлары, безнең ретро җырларыбыз яңа яңгыраш ала, аны джаз стилендә дә төрле стильләрдә башкаралар. Менә бу синең фикереңчә яхшымы бу, начармы? Хәерле көннәр барчагызга. Һәр начарлыкта мин яхшылыклар гына күрәм. Һәм яңа яңгырышта бер начарлык мин күрә алмыйм, чөнки джаз стильләрендә яки башка стильләрендә җырлавы ул татар телендәге булсын. Татарча җырласыннар. Шуңа безнең телебез өчен бу яхшылык. Рәхмәт сезгә җавабыгыз өчен. Без инде икенче жюри агзасы белән танышып китәбез. Ул да булса гаҗәеп тавышлы егет, башкаручы. Аның инстаграмын актара башласаң, ул тормышны искиткеч каты иттереп ярата дип әйтерсең. Сәяхәт итәргә ярата төрле илләр буенча һәм кайсы илгә генә барса да, мин Татарстанның атказанган артисты дип әйтеп йөрүче Айдар Сөләйманов бүген безнең белән. Айдар, бик күп музыкаль проектларның җиңүчесе. Менә шундый вокал проектларында, вокал бәйгеләрендә җиңәр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Синнән берничә киңәш. Дөрес, бик күп конкурсларда йөрим, карыйм, тыңлыйм һәм телевизион конкурслар ул үзенчәлекле. Беренчедән каушамаска кирәк. Үз тавышыңны күрсәт, менә монда чыгып, бие, рәхәтлән һәм иң югары бал куябыз. Иң югары сәйләннәр куячакбыз. Иң югары сәйлән безнең 10 бал. Белмим, карарыбыз инде ничек сезнең юмартлыгыгызны, безнең конкурсантларыбызны бәяләгәндә. Инде 3нче жюри агзасының исемен әйтүгә барсы да аңлашыладыр. Татар халкыбызның сандугачы, Башкортстан Республикасының атказанган артисты Ришат Төхфәтуллин. Менә балалар белән интервью вакытында аларның күбесе менә Ришат Төхфәтуллинның иҗатын яратабыз, тыңлыйбыз дип әйттеләр. Әлеге фактны белә торып, ничек аларны бәяләячәксең? Бары тик уңышлар телисе килә. Алар әзерләр, мин белүемчә, һәм бүген алар татар дөньясына безнең киләчәк буыныбызны күрсәтәчәк. Алла теләсә шулай булыр. Менә без хәзер Алиягә сәлам әйтәбез. Сәлам, Алия. 1, 2
Әйе, Рүзәл абый, без барыбыз да каушыйбыз да, дулкынланабыз да, елыйбыз. Ләкин Сәйлән проекты безне дуслаштырды. Дуслар, сез хәзер үзегезнең чыгышларыгызны көтәсез. Аннан җырлагандан соң мин сезне монда көтеп торырмын. Уңышлар сезгә! Шулай итеп, без беренче катнашучыны чакырабыз. Сәлам, минем исемем Амелия, миңа 10 яшь. Мин Сәйлән финалисты. Сабый чактан Дәванием белән гел бергә булганга, без аның белән матур, моңлы җырлары җырладык. Шуңа күрә мин җырларга яратам. Сәйлән проекты безгә бик зур юл ача. Ну, кызым Аллага тапшырып. Çeşek min bulurmun alda düşene kadar. Zengin çeşek min bulurmun alda düşene kadar. Şimdi көңелдән яратканым дөньяларда сингәнә. Бакчаларга кирү белән гел чәчәкләргә карап, бакчаларга кирү белән гел чәчәкләргә карап. Зәңгәр чәчәк мин булырмын алда түшәгә кадау. Зәңгәр чәчәк мин булырмын алда түшәгә кадау. Зәңгәр чәчәк мин булырмын алда түшәгә кадау. Рәхмәт. Амелия Феофанова иде, дуслар. Сез ничек бәяләрсез микән? Айдар, сездән башлыйбыз. Амелия, әфәрин. Менә нинди сүзләр язып куйдым син җырлаганда. Бик музыкаль, ягымлы, интонация чиста, сүзләрен аңлап җырлый. Биюе дә матур, профессиональ. Зур рәхмәт. Ничә 10 сәйлән? сәйлән. 10 сәйлән. 10 сәйлән. Кызганмыйсың инде алайса, әйме? Зур рәхмәт. Яхшы. Молодец. Ришат Төхвәтуллин. Шунышы шатландыра, бу баланың интонация ноталарга эләгү, бу бик мөһим әйбер. Хәзер инде сиңа киләчәктә барыбер үзең өстендә эшләргә кирәк, күбрәк үзеңә өйрәнергә. Хәзер җырчыларга бит инде мөмкинчелек интернетта бик зур. Укытучы өйрәткән генә түгел, үзеңә тырышырга кирәк. Тырыш, синдә бөтен әйбердә мөмкинчелегең бар. Җырлаганда йөзең җырлый. Бөтен кыяфәтең белән җырлыйсың. Менә шушыны югалтма. Менә бу балаларга гына хас булган эмоциялар дип әйтик.
олая баргач, ул эмоциялар читкә китә. Уйлана башлыйсың, дөрес җырлыйсыңмы, син дөрес җырламыйсың. Ә син ничек бар шулай җырлыйсың? Менә шул шады. Һәм сөйлән саны синнән. Әлбәттә, 10. Зур рәхмәт. Рәхмәт. Алина Шәрипҗанова, сезгә сүз. Дуслар, коллегаларым әйткән сүзләренә мин дә кушылам. Чөнки бу балага гашык булдым. Беренче булып чыгарга бик авыр, әлбәттә. Шуңа мин сине катлыйм, балам. Бик уңышлы чыгыш ясадың син бүген. Үзе дә бик затлы костюмын киеп, итекләре бик матур, үзе дә бик матур күршәк кебек чыктың. Безне шатландырып, бик чиста итеп җырладың. Һәм киләчәктә дә сиңа уңышлар телим. Һәм вокал буенча бер ничек дип әйтим, минуслар да түгел, начарлык да түгел, бар генә. Теге диапазон буенча ныграк эшләргә кирәк. Киләчәктә ныграк инде озын көйләрне җырлыйсызмы? Әйе. Җырлыйсың. Әни дип берәр күрсәтә алмыйсызмы? Doleylana, doleylana, dolğayı vək beylana. Doleylana, doleylana, dolğayı vək beylana. Күргәнче сүземә күбула, күргәчтеләр бәйләнә. Күргәнче сүземә күбула, күргәчтеләр бәйләнә. Далы, далы, далы бөгелеп тора, далы, далы, далы бөгелеп тора. Тагын бер күрәсем килә, үзе кызылып тора. Тагын бер күрәсем килә, үзе кызылып тора. Зур рәхмәт, мин сиңа 10 балл куйдым. Киләчәктә сиңа уңышлар, балам. Зур рәхмәт. Амелия Феофанова, дуслар, рәхмәт бик зур. 30 сөйлән белән Зур рәхмәт. безнең җанатарлар бүлмәсенә китә. Амелия бискәрә. Афәрин кызым, мин сине котлыйм. Амелия сине җүләр мактады. Зур рәхмәт. Амелия сине шундый матур итәкләрендә, күлмәгендә матур, кафагында матур, син чын татар кызы. Рәхмәт. Амелия сиңа Айсылу апа мастер-класста йомшаграк җырларга кушкан иде. Син шул киңәшне истә калдырдыңмы? Айсылу апага бик зур рәхмәт. Мин аның киңәшен истә тоттым. Гүлнар Илдаровнага бик зур рәхмәт. Без аның белән бу номерның әзерләдек. Амелия, мин сиңа уңышлар телим. Киләсе тапшыруда син безне тагын шаккатырырсың. Бездә искиткеч дулкынландыргыч моментлар һәм инде тагын бер катнашучыны көтәбез. Сәлам дуслар, минем исемем Валиев Камил. Мин Буадан килдем. Миңа 11 яшь. Беренчедән Сәлән проектының оештыручыларына рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки без бу проектта яңа җырчылар белән таныштык, мастер-класска йөрдек. Финалга узгач, мин бик шат булдым. Финалда да яхшы чыгыш ясармын дип өметләнәм. Şakadağı giy mağanarını kabatu yatı gele. Yereklerini şilkindirsin Talyanın kımışımını. Yereklerini şilkindirsin Talyanın kımışımını. Bari yaşlarının gün eline kiresine halka basmını. Bari yaşlarının gün eline kiresine halka basmını. Babaylarımın başka tuğlan çiliyetim büyütül. Babaylarımın başka tuğlan
яшәләмәгән икәннәр, яшәләмәгән икән бит ул. Нани, нани, на. Нани, нани, на. Тиндама, тидидама, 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 тидидам-дам. Тиндама, тидидама, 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 тидидам-дам. Гармон али гәле дускай, гармон уйнатты гәле. Гармон али гәле дускай, гармон уйнатты гәле. Яшьчактагы кимәгәннәрне кабат уяты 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 гәле. Тиндам дибидам дидам дибидам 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 димдам-дам. Тиндам дибидам дидам дидидам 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 димдам-дам. Камил Вәлиев, дуслар, bir бишне шын ир егет. Афәрин. Білесіңі, достар, ең әйбәт пішікшілер, ашшылар, тігушілер, парикмахерлар, бүтінісі де иратлар, ең әйбәт жыршылар да иратлар дияр едім мен, әгер де біздің мұнда Алина Шарипжанова отырмаса. Алина, шоқыра, сізден башлайбыз, айдагыз. Камил, мен сені қатлайым. Бик уңышлы шығыш ясадың, бик уңышлы жыр. Менімше, ол сеңа туры келе, сенің тауышыңа да туры келе. Әзірек түбән ноталарға қарап, сен біраз елмайып қына жырласаң, ол әйбетрәк болар. Миңа бик ошады сенің шығышың. Мен сені қатлы, мен 10 бал қойдым, ғафу етегіз. Нешегінде ғафу етеміз, біз сізіне сіз ешірақ шулай ғафу етіңіз. Біз рәттен барабыз. Ришат Дұхатулин. Көңілім шатланып қойды. Шушындай яшьләр булына, шушындай яшьләр арасында былай жырлаучылар булганга. Гомумән, мин конкурсларда катнашканда миннән 3 тапкыр, 4 тапкыр гайбәтрәк жырлаучы егетләр бу тормышта югалып калдылар. Шуның өчен борчылам. Менә киләчәктә югалып калмасаң инде, җырчы буларак. Миңа бик нык ошады синең чыгышың. Чыннан да безнең халыкның чыгымнары, менә безнең җырладың, миңа бик ошады. Әмма дә ләкин бер шигем туды. Нәрсәдә тональность чак кына түбәнрәк кебек сиңа. Синең мөмкинчелекләрең чак кына күбрәктер дип уйлыйм. Әзрәк тональностьны күтәрсәң, тагы да ачыграк җырлар идең. Менә бала тавышы яңгырады, бик күңелгә ятты һәм тагын да бер әйтәсем килә, бу егет белән мин үзем дә әзрәк эшләп алырга риза. Камил, ишеттеңме? Син хәзер Ришат абыйыңның номерын язып аласың. Синнән бал көтәбез, сәйлән көтәбез. Һич шиксез. 10 бал. Рәхмәт бик зур. Синең 20 сәйләнең бар финал өлешендә. Бер нәрсә үзгәрергә тиеш, киләсе жюри әйткәннән соң. Әлбәттә үзгәрергә тиеш. Камил, бик камил чыгыш ясадың. Халыкчан тавыш, елмаеп җырладың, матур тавыш, музыкаль. Кыяфәтең матур, җырың матур. Әлбәттә 10 сәйлән сиңа. Рәхмәт бик зур. Камил, сине чын күңелдән котлыйм. Чын куллары сап-салкын балакайның. Камил, без сине 30 сәйлән алуың белән чын күңелдән котлыйбыз һәм инде җанатарлар белмәсенә затып калабыз. Менә Ришат абыйның номерын алып киттек. Ришат абый сиңа бергә эшик дип әйтте. Син моңа ничек карыйсың? Мин бик шат һәм киләчәктә аң белән җырлап, аң белән җырларга телим. Камилнең чыгышы тамам. Ә без киләсе катнашучыны көтәбез.
Безнең әле алда тагын да кызыклы, матур, моңлы җырлар көтә. Безнең белән калыгыз һәм киләсе катнашучыны каршы алыгыз. Сәлам, дуслар. Минем исемем Камила Михайлова. Миңа 12 яшь. Мин Казанда яшим. Мин беренче тапкыр 6 яшьтән бакчада җырлый башладым. Хәзер мин музыкаль мәктәптә җырлыйм. Минем өчен Сәләм проекты бик кызыклы һәм файдалы проект. Чөнки мин төрле жанрларда җырладым һәм күп дуслар монда таптым. Финалга узуны белгәч бик шатландым. Мин бүген татар халык җыры Талы-Талы җырлыйм. Күргәнче сүзем кубула, күргәчтәләр бәйләнә. Күргәнче сүзем кубула, күргәчтәләр бәйләнә. Талы бөгелеп тора, талы бөгелеп тора. Тагына бер күрәсәк илә, үзе көзелеп тора. Тагына бер күрәсәк илә, үзе көзелеп тора. Şidelerinde o su alma suya damgan böğürem şidelerinde Dağlı bögülüp dıra Dağlı bögülüp dıra Senin eşin yaralarından uza gözülüp dıra Senin eşin yaralarından uza gözülüp dıra Bir tek iş sayırar idim Şu direkte sinemakta bir tek iş sayırar idim Dağlı bөгülüp dıra Dağlı bөгülüp dıra Біргәнә минут исеңнең шығамы дейіп sıra Біргәнә минут исеңнең шығамы дейіп sıra Біргәнә минут исеңнең Менә шундый безнең кызыбыз Камила Михайлова үзенең матур киләч йөзе белән шундый авыр, сагышлы җырны елмаеп җырлый алды. Камила үз эше белән, минемчә, үз эшен эшләде ул, җиренә җиткереп, ә менә жюриның фикерен ишетәсебез килә. Ришат Тухватуллин, бу юлы сездән башлыйбыз. Беренчедән кыяфәттән башлыйсы килә. Матур, рәхмәт. Милли киен, милли бизәлештә, милли костюмын киеп чыкканыгызга бик мөһим, рәхмәт. Минем конкурслар искә төшеп китте. Үземнең катнашкан чакта мин нәкъ синең кебегрәк, менә синең әле җырлаганда
Әлбәттә, булды чагыштырсаң, ләкмәгән, ноталарына ләкмәгән җирләр булды. Ул вакыты белән узачак. Мин сиңа әйтәсем килә, мин дә шуның аша уздым. Мин синең белән нәрсәдер ошаш менә шушы яклап. Һәм инде киләчәктә сиңа башкаларга караганда күбрәк эшләргә кирәк, үз өстендә эшләргә кирәк. Һәм инде шул очракта гына синең барысы да килеп чыгачак. Уңышлар телим. Мин синең тырышлыгыңа 10 балл куям. Рәхмәт. О, рәхмәт. Рәхмәт. Һәм инде күчәбез Айдар Сөлеймановка. Камила, бик матур чыгыш ясадың. Миңа менә плюслары бик күбрәк, минусларга караганда кантиленасы бар. Нәрсәсе бар? Кантилена. Менә озын көйләр җырлана торган алым. Кантилена дип атала. Кантилена дип атала. Ансы плюс. Менә тагын да тавышны ачып җибәрәсе килә. Менә тагын да менә үзеңне җибәр, әзрәк үзеңне тоткарлыйсың үзеңне. Бераз менә мелодия ходларында сограк булырга кирәк. Бераз әзрәк фальшта булды инде. Бераз гына дисәм дә була. Эшләргә кирәк, тагын да күбрәк эшләргә кирәк. Шулай ук мин Ришат кебек 10 сәйлән куям. Беләсезме, менә сез 10 сәйлән куям. сөйләгәндә ахырына, сүзегезнең ахырына җиткәндәрәк минем йөрәк тизрәк тибә башлый. Белмим, Камиләнең йөрәге ничек түзәдер. Икенче турга әзерлән. Нык әзерлән. Аларны 10 балл ул бик олы доверие белән. тартып кына, әйме? Ну, ничек кенә булса да, агымы су юлын таба диләр кайберәүләр. Шуңа күрә тырышкан һәр вакыт үзенең юлын табачак. Алина Шәрифҗанова, сезгә сүз. Камилочка, синең тавыш табигатың бик бай. Мөмкинчелекләрең дә бик зур. Әмма син аны әле пакка ничек аның белән алып барарга, нинди юнәлешкә барарга син әле пакка просто белмисең. Шуның өчен үз укытучыңны табып эшләргә кирәк. Чөнки анда югары нотага барсак, син әзрәк җибәрә алмыйсың. Гафу итегез, мин иң усал бугай бүген. Әмма без жюри буларак, мин жюри буларак объектив күренеш кирәк бит, яме? Шуңа мин 9 балл куям. Ул стимул булып калсын синең өчен, синең үсешең өчен, яме? Минем карамакта булса, мин 10 балда, 20 балда куяр идем, һәм 9 балда ул бары тик стимул өчен генә. Миңа бик ошады, Камилә. Һәм инде без сине затып калабыз. Әнә сине каршылаулар инде җанатарлар белмәсен дә. Камилочка моя. Кызым, молодец. Камилә, син бик матур чыгыш ясадың. Шәп җырладың, молодец кызым. Ләкин Алина апа сиңа 9 балл куйды. Синең кайфың төшмәдеме? Юк, кайфым төшмәде, ул миңа стимул булачак. Без дуслар, киләсе катнашучыбызга күчәбез. Сәлам, минем исемем Әминә Әхмәтҗанова. Миңа 8 яшь. Мин 5 яшьтән алып җырлыйм һәм 5 яшьтән музыка мәктәбендә укыйм. Минем өчен Сәлән проекты бик мөһим, кызыклы. Һәм Сәлән безне матур җырларга өйрәтә. Миңа мастер-класслар бик ошады, мин бик шат булдым.
әдим, ник җил фәрди җилдә юк. Синең кебек димәдим, матур ярлар димәдим, авылда түгелдә юк. Синең кебек димәдим, матур ярлар димәдим, авылда түгелдә юк. Рәхмәт. Әминә Әхмәтҗанова. Синең кебек кызлар Казанда түгел, илдә юк. Синең кебек ул. Минемчә, Әминә монда җырлаганда аның җыры шул хәтле дәртле иде. Ул хәзер бер заман кулын күтәреп, бөтенесе дә әйдәгез куллар искә дип сикерә башлар иде кебек, шул хәтле дәртле җыр иде аның. Ләкин менә күлмәге шундый булуы гына аны әзрәк тотып калды. Болай очып китәр иде ул. Һәм инде әйдәгез башлыйбыз. Айна Шәрифҗанова. Әйе, сездән башлыйбыз. Беренчедән, беренче сорау. Кызым, сиңа ничә яшь? Миңа 8 яшь. 8. Аны мин сизелеште, ул кичерәк, кичкенә бала. Балам, сиңа беләсеңме нәрсә әйтмәкче идем? Син хәтле, табигатьле, хәтле син матур, сөйкемле. Мин һаман инде елмаеп син ягыңнан карадым, чөнки сине дә тыңладым, чөнки беренче адымың мин син гашык булдым сиңа. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Һәм белмим, ниндидер сихерме бу, нәрсә белмим. Мин 10 бал куям. Синең шундый матурлык, шундый сөйкемлелек бар. Рәхмәт балам сиңа. Рәхмәт. 10 бал. 10 бал. 10. 8 яшь, дуслар, 8 яшь. Дәвам итәбез. Айдар Сәлиманов. Әминә, син бик ягымлы, самими бала, чыгышың бик нык ошады. Менә нәрсәләр язып куйдым. Фонограммаң бик матур килеп чыкты. Үзенчәлекле. Бераз сүзләрен аңламадым. Җырның сүзләрен бераз аңламадым. Икенче турга әзерләнеп кил, сүзләрен, текстын җырның өйрәнеп кил. Шуңа да карамастан Әминәгә мин 10 бал куям. 10 бал. Мин сине хәзер көрәшчеләрнең кебек кулыңа булай күтәрер идем, ләкин әле Ришат Тифатуллинның фикерендә иштәсе бар. Алдан күтәреп куйсаң була. Күтәрәм. Минем әйтер сүзем, халык өчен җырлыйбыз. Үзебез өчен генә түгел. Һәм иң мөһиме халыкка ошарга тиешсең. Синең тавышың, синең чыгышың. Сез әйтмәшләй, без син кул күтәргән булсаң, без жюридә торып басадырык. Һәм иң мөһиме синең ягымлылыгың аерылып тора. Син бөтен ичке дөньяң белән җырлыйсың. Иң мөһиме шул. Нотага ләгәсеңме син анда, кайдадыр кысылдыңмы син, ансы мөһим түгел. Главное, миңа ошады синең чыгышың. Әлегә кадәр елмаеп торасың. Гомер буе шулай елмаеп яша. Әйе. Бәхетле бул. Рәхмәт бик зур. Сез аның белән хушлашкан кебек әйтәсез. Бәхетле бул. Юк, киресенчә, сездән әгәр 10 бал дисәгез, ул чынчылап бәхетле булачак. 10 бал. 10 бал һәм мин аның кулын күтәрәм. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Әминә Әхмәтҗанова. Сине озатып калабыз. Сине дә көтәләр. Зарыгып бар. Чап, җигер. Молодец, кызым, афарин. Котлыйм. Әминә, мин дә сине кочаклыйм әле. Безнең белән калыгыз һәм киләсе катнашучыны каршы алыгыз. Сәлам, дуслар. Минем исемем Дилә Хамматова, миңа 12 яшь. Мин үземне хәтерләгәннән бирле мин гел җырлыйм.
Минем гаиләм бик каты сәләтле. Минем бабаем да җырлый, дәвәтием дә бик оста гармунда уйный, һәм әнием дә җырлый. Алардандыр миңа бирелгәндер ул сәләт. Бу минем беренче телевизион проектта катнашуым. Сөйләм проекты ул минем өчен балаларның сәләтен күрсәтергә мөмкинлек бирә торган проект. Бүген мин Зәңгәр күлмәк җырын башкарачакмын. Ул җыр миңа бик якын, мин аны кичкенә чактан ук җырлыйм. Елдан елга ул минем әйбәтрәк килеп чыга, һәм ул җыр сезгә дә шар дип уйлыйм. Normal, heybet. Zəngər kulmağına kiyasan da Zəngər kulğaqanda taşasan Yüreğindən indi udlar yanar Sərələrini Hoşuma gidiyor, normal. Zəngər kulmağına kiyasan da Yaşıl balanlarga taşasan Balanı şəşəklərin jaya Kəmənə şulay sağınıb kütəsin Zəngər kulmağına zəngərlərə xatirələrdə ayaz kuklərə Nindirgə sözlər açar ikən Yüreğinin sərləbiklərim Nindirgə sözlər açar ikən Yüreğinin sərləbiklərim Yüreğinin sərləbiklərim Дилә Хаматова, Дилә, бу гаҗәп чыгыш булды, бу тулы чыгыш булды. Менә башыннан алып ахырына хәтле бер сулышта тыңланды дип әйтә алам. Аеруча Зәңгәр күлмәгең
зәңгәр күлмәк турында җырга туры килә. Жюриның фикерен ишетәсебез килә. Ришат Төхвәтуллин, сездән башлыйбыз. Рәхмәт. Скрипка чыннан да иң авыр инструментлар дип санала. Аңарда уйнау ничек кыен икәнен беләм мин. Җырга килгәндә, зәңгәр күлмәк дигән җыр миңа калса җиңелләрдән түгел. Җиңел кебек тоела, но башкара башласаң, авырлыкларын сизә башлыйсың, тоя башлыйсың. Син җырлаганда мин үзем эшләгән кебек булдым, чөнки никадәрдер борчылып та куям, бу җыры килеп чыгарма, бу җыры килеп чыгарма. Һәм әйтәсем килә, бу аранжировкада скрипка синең уйнавыңмы, или яздырылганмы? Мин үземнең скрипкада уйнавым ишетелмәс дип уйладым һәм аранжировкада тагын бер скрипканы яздырырга булдык. Син уйнавың? Әйе. Син молодец. Тембры шады бик матур. Синең уйнавың булса, мин аңа бик шат, бик яшеңә карамастан бик әйбәт уйнадың. Һәм гомумән син авыр җыр сайладың, авыр жанр сайладың, башкаларга карата. Менә кыюлык өчен монда башкача мөмкин түгел. Әлбәттә, тавышта ниләр булды? Тик җитешмәгән җирләре булды. Миңа әйтик калса, позиция буенча, һәм интонация буенча, һәм ноталардан ул безнең орнамент, безнең мелизмнар эшләгәндә бик сак кына булып эшләргә кирәк. Һәм син бит скрипкада уйнагач, гомумән скрипка белән тавышны чагыштырырга була. Алар икесе дә охшаш берсенә. Һәм һәрбер нотаны чүпләп чыга әле яңадан. Карап чыга әле яңадан. Зинһар. Синең музыкаль белемең дә бар. Хәзер син барсын да аңлыйсың. Сиңа мин бар тик уңышлар телим. Рәхмәт. Тәм инде Айдар Сөләйманов. Ничә сөйлән күрдесең? Он сөйлә. Әйттем юк. Үзгәрәмен. Мин инде шул хәтле матур иттереп сөйләгәч, бер шигемдә калмады. Ундыр дип уйладым инде үземчә. Айдар, сезнең ишетәсебез килә? Барсы сүзләр белән Ришат белән килешәм. Искиткеч матур чыгыш булды. Менә бу студиядагы чыгышлар, җырлар, экран, эфир 100%-ка күрсәтә алмый шул. Менә монда чыннан да тетрәндергеч, скрипка, тавыш, әлбәттә ниләр булды. Biraz саграк карарга кирәк, мелодиясында чистартырга кирәк. Ришат дөрес әйтте, чистартырга кирәк. Авыр, нык авыр җыр. 10 балл куям. Афәрин. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Айдар, сезне ишеттек. Алина, сез дә йомгаклап куйсагыз, бик урынлы булыр иде. Интонация турында минем әйтмәкче идем, һәм динамика миңа җитмәде. Беренче куплеттан башлап тыйнак кына. Ул бит син нәрсә турында җырлыйсың? Бүтән шул мәгънәсен син аңлыйсыңмы? Әйе, әлбәттә. Ул бит сагыш җыры. Аның динамика бар. Үсеш. Беренче куплеттан ул тамчы кебек булырга тиеш. Тамчыдан инде агызып, шишмә, анары диңгезне күрсәтергә тиешсең безгә. Безгә генә түгел, тамашачыларыбызга. Шуңа минем ничектер җитешмәгән җирләрне санап, мин 9 балл куйдым. Һәм киләчәктә беләм син бик шәп музыкант булып сәхнәгә бик күп чыгышлар ясаячаксың. Алла бирсә. Һәм синнән шундый көчле, шундый затлы чыгышларыңны көтәбез. Аны көтәсеңме? И елмаюыңны көтәбез, әлбәттә. Әле менә сез сагыш турында сөйлисез әйме? Мин хәтта шат әле. Ул менә шундый сагышлы җырны тулысынча үз аркылы үткәрмәгән өчен, димәк, аның балачагы бик тә бәхетле. Һәм инде сиңа гел бәхетле җырлар гына җырларга һәм шулай яшәргә телим. Рәхмәт сиңа бик зур. Амин. Рәхмәт. Дилә, рәхмәт сиңа искиткеч чыгышың өчен. Рәхмәт бик зур. Киләчәктә дә уңышлар булыр. Молодец, кызым. Молодец вообще. Умница. Вообще молодец. Әйбәттә, шуңа да матур җырладың, шуңа телиттең. Дилә, син бик шәп чыгыш ясадың. Скрипкада да бик матур уйнадың. Дилә, син жюриның фикерләре белән килешәсеңме? Әйе, алар бик зур профессионаллар һәм аларның һәрбер сүзенә колак салырга кирәк. Без түземсезлек белән киләсе катнашучыны көтеп калабыз.
Сәлам шаяннар һәм шаянны яратучылар. Мин Закирова Миләүшә һәм мин сезне күрергә бик шатмын. Мин сәхнәләрдә, бәйрәмнәрдә 4-5 яшемнән җырлый башладым. Профессиональ рәвештә мин 8 яшьтән укытучым белән җырлый башладым. Мин күбрәк татар халык җырларын яратам һәм конкурсларда, проектларда мин күбрәк шундый җырларны башкарырга яратам. Сәйләм проекты минем өчен ул бик зур бәйрәм. Мин аны конкурс кебек кабул итмим. Чөнки монда миңа бик ошый. Мин күп әйбергә өйрәнәм. Жюриләрнең сүзләрен ишетәм һәм аларның киңәшләрен тотып, икенче этапларга әзерләнәм. Bazarından aldım gümüş kaşlı baldağım. Qazan bazarından aldım gümüş kaşlı baldağım. Belki rahat günler bulur bilip bulmay aldağım. Belki rahat günler bulur bilip bulmay aldağım. Qazan uğramlar daşlan deşeşmeyler başlar. Qazan uğramlar daşlan deşeşmeyler başlar. Türlü büstürlü yaklarga daraldık da araştık. Türlü büstürlü yaklarga daraldık da araştık. Qazan buylarında yürgen şoklarını sağınırsın. Qazan buylarında yürgen şoklarını sağınırsın. Yığı bağırımı kilme yakın utuna qabınırsın. Yığı bağırımı kilme yakın utuna qabınırsın. Oyna dostum garmoningni bishirlag'ini kuylarga. Oyna dostum garmoningni bishirlag'ini kuylarga. Siz uynan bishirlag'in qolsin sog'inib suylarga. Siz uynan bishirlag'in qolsin sog'inib suylarga. Siz uynan bishirlag'in qolsin sog'inib suylarga. Qolsin sog'inib suylarga. Миләүшә Закирова, Миләүшә искиткеч гаҗәеп чыгыш. Һәм инде әгәр дә ниндидер гастрольләре була калса безнең артистларыбыз, минемчә алар сине эләктереп китә алалар, син анда шын артист кебек чыгыш ясый аласың. Бер дә шигем юк. Һәм мин аның үз-үзендә ышанычын менә тоям, каушамагын да тоям. Әллә мин ялгышаммы? Бар каушау. Бармы? Юк, иң мөһиме ул тоелмый. Артист өчен бу бик мөһим. Айдар әфәнде, башлап җибәрегез әле. Миннән башлыйсыңмы? Әйе. Ярар. Миләүшә, кыяфәтең бик матур, хаситә кигәнсең, озын толымнар, чын татар кызы, чын артист. Менә хәзер үк сәхнәгә чыгарга, олы сәхнәләргә чыгарга һәм җырларга кирәк. Халыкчан тавыш. Менә синең соңгы ноталарыңда менә ачылып, тагын да ачылып китә тавышың. Бик матур. Менә минемчә бәлки бүген я икенче турга узын көй җырлалы. Ничек булыр икән? Менә шулайрак ишетәсе килә синең тавышыңны. Менә тиз җырны ишеттек, хәзер менә узын көйне тыңлыйсы килә. Барсы да әйбәт. Мин сиңа 10 балл куям. Афәрин. Без сездән шул сүзне генә көткән идек. 10 балл дигән сүзне генә көткән идек. Әйе, башка сүзе бер дә истә калмады. Иң мөһим сүзләр әйтелде. Без рәттән барыйк, әйдәгез, Ришат әфәнде, сезне дә ишетеп алыйк әле. Кыска гына әйткәндә булды. Рәхмәт, бик зур, Алина Шәрипҗанова общабыз. Юк инде, аңлашылды бит инде, булды ди. Булды.
Булды ягъни. Сөйләм. Булды. Бөтен яклап та тавышың да матур. Менә Айдарның әйткән сүзләренә барсын да минем авыздан тартып алып әйтте. Бу җыр сиңа хәтта әзрәк теге слабырак та күк, әзрәк берәр матур безнең килин рәхәтләнеп җырла. Синең тавышыңнан бала кебек тикшереп карыйсы килә, әмма ләкин сизелеп тора. Һәм позициядә басып торасың, хореографиядә шөгыльләнәсең. Мин үземне бик Балет позициясы. 6-нчы позициягә бас. бу ничә 6-нчымы? 6-нчы. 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 Өченче позиция. А? Өченче позиция. 3-нчеме? 3-нче. Айдар. Субханалла. Икегә бүләргә онытмагыз һәрвакыт. Молодец. Йөзең сәхнәнеке. Әйе. Кылышка югалтма, үзең өстендә шөгыльлән. Йөз концерт, сәхнә ул матур кешеләр өчен булырга тиеш. Әмма дә ләкин бик куркыныч әйбер бар. Алдан бирелсә, киләчәкне уйларга кирәк. Күп кеше аның кадерен белми башлый. Кадерен белеп, матур итеп, халыкка хезмәт итәргә булсын. Син әзер артист. Рәхмәт бик зур. Миләүшә, авыр бит булай басып тору. Ничек син аны әле мин ниндидер тагын бер позиция белән ул бөтенләй 5-нчеме? Шпагатка утырып. 1-нче позиция. Миләүшә, син бию белән шөгыльләнәсең, әйме? Ярар, рәхмәт. 10 балл. 10? Әлбәттә. Әлбәттә, 10. 30 балл булды инде. Туктагыз әле, туктагыз. Без бит әле Алина Шәрипҗанованы ишетмәдек. Ләкин менә. Дуслар, минем өчен бик зур шатлык Миләүшәнең чыгуы. Мин аңа уңышлар телим әлбәттә беренче чиратта, икенчедән Миләүшә, әйдә берәр безнеңчә булай тере тавышлы, азын көйле, ниндидер җырлап күрсәт әле, бер генә куплет безгә җитсен. Менә сиңа буламысың? Теләсә нәрсә җырла. Син мин үземнекен җырладым, җафалап тормагыз дип тә әйтә аласың. Ләкин ул җырлыйм диде. Рәхмәт балам. Сайлаган җырың өчен. Афәрин. Түзмәдем мин, әйттем. Әйе. Рәхмәт бик зур. Уңышлар сиңа 10 балл, әлбәттә 10 балл. Уңышлар сиңа. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт сезгә бик зур. Искиткеч Миләүшә. Рәхмәт бик зур. Син озатып калабыз, анда сине көтәләрдер, ышанам. Катнашучыларыбызны озатып калу шундый рәхәт. Аларның бит әле алда шундый өметле, якты киләчәкләре бар. Киләсе катнашучыныкы да шулайдыр дип өметләнеп калабыз. Сәлам, дуслар. Минем исемем Фасихова Венера, миңа 11 яшь. Сәйлән проекты минем өчен бик масштаблы һәм күңелле проект. Мин монда бик күп дуслар таптым. Ярымфинал минем өчен бик җаваплы булды, чөнки финалга чыгар өчен бер адым гына калган иде. Финалга узганымны белгәч, бөтен җирдә сикереп йөрдем. Бик каты шатландым. Бүген мин шәл бәйләдем дигән җырны башкарам. Аның көе бик матур, мин аны бик озак өйрәндем, 2 ел.
шу шәлем түгәрәк түгел. Әнә гидер генәгем лә әнә гидер генәгем әнә гидер генәгем лә әнә гидер генәгем. Ошып барып сөйләшергә, ошып барып сөйләшергә, җаным күбәлек түгел, җаным күбәлек түгел. Әнә гидер генәгем лә әнә гидер генәгем әнә гидер генәгем лә әнә гидер генәгем. Сигеп төшеп йөридем, сигеп төшеп йөридем, ояламын халыктан, ояламын халыктан. Әнә гидер генәгем лә әнә гидер генәгем әнә гидер генәгем лә әнә гидер генәгем. Kızlar karı yarıktan. Әнә гидер генәгем лә әнә гидер генәгем әнә гидер генәгем лә әнә гидер генәгем. Рамазан апая ничек җырлый? Әйбәт. Дуслар, Венера Фасыхова, искиткеч чыгыш, гаҗәеп чыгыш. Һәм беләсезме, гомумән Венера бер кайчанда моңсу җырлар җырлый алмый. Чөнки мондый киләч йөз белән ул һәрвакыт бәхет турында, кояш турында, шатлык турында җырларга тиештер дип саныйм. Һәм инде икенче тапкыр ул шундый рухта җыр сайлаган. Венера, хәлләр ничек? Әйбәт. Яхшы гына түгел, әйбәт. Менә кәефләре күтәрелеп китте безнең жюриларның. Хәзер Алинәдән, Шарипҗановадан башлыйбыз. Бик сораган идем, мин әйтим әле беренче дип. Беләсезме, мин концертта кебек утырдым. Рәхмәт, балам. Кәефебезне күтәрдең. Алар бит минем өчен балалар кебек. Алар булай да балалар, мин сезгә яңалык әйтәм. Минем өчен үз баламның кебек саныйм. Яратып җырладың. Шундый кәефеттә. Костюмнарың матур, аранжировкаң матур. Мин син җыр вакыты инде сизмичә үтеп китте. Эшләргә кирәк. Һәм син укытучың белән эшлисеңме? Әйе. Җырларның. Ул татар кешесе? Әйе. Анда югары теге переходлар бар, эзгенә, аны сизәсең дә, эзрәк авыррак аларга инде сиңа. Бу җирләрне эзрәк камилләштерергә кирәк. Синең киләчәгең бар, Алла бирсә, тагын бик күп матур чыгышлар безнең өчен ясаячаксың. Һәм сиңа уңышлар телим. 10 бал куям сиңа. Рәхмәт. Рәхмәт, мин дә рәхмәт әйтәм, чөнки үземә бәя бирәләр сыман. Һәм Айдар Сулейманов, сезнең фикер? Минем фикер шундый, бик матур чыгыш булды. Бик матур җыр сайлагансың, үзеңә килешә торган. Тын бераз җитми кебегрәк. Гел үзең дә сизәсеңдер,
әйме? Интонацияны biraz сағырақ нит, ноталарны. Һәм барсында елмайып жырлайсың, позицияны тотарға ниятың бар, әлбәттә. Һәм сағырақ жырларға керек, әме? Шулай, икенче турға жыр сойласаң, шулай ук тизрәк жырларны сойла. 10 бал куям сиңа. Әфәрин. Сүзне Ришат Хватуллинга бирәм. Монда һичшиксез, молодец, сәләтле бала. Тагы да югарырак бер җыр сайларгадыр. Курыкмаска кирәк. Эшлә, курыкма. Табигатың бар, сәләтең бар. Әлбәттә, 10 бал аның турында сүз бармый. Молодец. Тырыш, бирешмә. Тырыш димей ул, трэш дейсенең чыгышын. Трэш. Рәхмәт сиңа, Венера, һәм инде сине менә бу сыкланган күзләр астында озатабыз җанатарлар бүлмәсенә. Рәхмәт бик зур. Киңәшләрегез өчен рәхмәт, башыма салдым. Менә монда ул киңәшләр. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Молодец. Венера, чыгышың бик матур булды. Венера, беләсеңме, синең энең синең өчен бик каты борчылып торган иде. Әйе, без аны белән дуслар. Мин аны бик яратам, ул да мине бик каты ярата. Бик әйбәт. Венера, мин синең өчен бик шат. Киләчәктә сиңа уңышлар телим. Җанатарлар бүлмәсендә искиткеч кызу, ә бездә инде тагы да кызуырак. Кабул итәбез, каршы алабыз киләсе финалистыбызны. Сәлем, минем исемем Рамис Хакимов. Миңа 11 яшь. Сәйлем проекты бик зур, бик грандиоз проект. Мин бу проектта катнашырга бик шатмын. Әлбәттә, шат булдым. Ярым финалда жюрилар бик күп киңәшләр бирделәр. Бу киңәшләрне икенче турда исемдә тотармын. Kız күңле ничек шыдар, таңда егет жырлы булса, кыз күңле ничек шыдар. Егет китер еракларга, эзләрен яңгыр юар, кыш көн сайын силәк асып, авыл башына чыгар. Кыз көн сайын чиләк асып, авыл башына чыгар. Көтмәде бүртәр кызлары, аның күңеле шуар. Яңгыр түгел күз яшьләре, кызның иренен юар. Яңгыр түгел күз яшьләре, кызның иренен юар. Унда юллар, сулда юллар, кайтмыйча ничек шыдар. Таңда егет жырлап кайтса, кыз йөгереп каршы чыгар. Таңда егет жырлап кайтса, кыз йөгереп каршы чыгар. Кыз йөгереп каршы чыгар. Молодец. Бу турга нукта куям мин дип кирип киткән иде. Рамис Хакимов, дуслар, Рамис, бер елмай. Тагын. Искиткеч матур җырлады, без аны ул елмайып җырлады. Әзрәк кенә микрофонын күтәргән, шуңа күрә без күрмәдек. Шуңа күрә мин аны елмайсын дип сорадым. Искиткеч
Сез сиздегезме үзенең ничек тотканын? Булай күкрәген киереп, Артистлар кебек. Үзен инде ат казанган халык артистлары кебек тотты. Рамис, син әзерме? Хәзер сиңа монда төрле киңәшләр, фикерләр явачак. Әзерме? Әзер. Әзер. Ришат Төхвәтуллин. Рахмат. Муслим Магомаев кебек чыгып бастың, молодец. Но тавышың белән кыюлырык җитмәде әзрәк. Кыюлык. Тавышың бар синең. Интонация әйбәт, ровно җырлыйсың, туры итеп, бөтен җиренә туры китереп җырлыйсың. Әзрәк ниндер кысылышларың бар. Тавышта түгел, былай үзең куркыбрак җырладың әзрәк. Куркып торма, җырла рәхәтләнеп. Күрше зданиедә ишетсеннәр синең җырлаганың. Кыюрак бул. Молодец. Рәхмәт. Мен аларга массаж ясарга анткан идем, шуңа күрә хәзер киеребрәк китәчәк. Хин җырчысын ашап тора. Кем? Хин. Индия. Бу Молодец. Митхун Чакрабортилар кебек. Митхун Чакраборти. Ничә балл куясыз? 10 балл. Бу 10 балл көне минем. Ярар. Беләсезме, менә Башкортстаннан килгән артист 10 балл дип әйткәч, мин балл мишкәләре белән күз алдыма китерәм. Рәхмәт, 10 сәйлән. Һәм инде Айдар Сулейманов. Рамис, афәрин. Елмайып җырларга кирәк. Чөнки интонацияң әйбәт, ләкин ул төшә бара. Аска төшә барасың, фразалар буенча әйме, һәм интонацияң да төшә. Шуңа елмайып җырла. Һәм бераз мелизматика кушсаң, тагын да җырларың матуррак булачак. 10 балл сиңа куям бүген. Рәхмәт. Ну, егетләр, мин аның аркасына гына түгел, мин аның битенә дә массаж ясарга антканмын, шуңа күрә әзрәк елмайды ул. Алина Шәрбҗанова. Айдар әфәнде, сиңа әйткән иде, елмайып җырларга кирәк. Уңшылап та шулай, чөнки елмаюда без авызны ничектер ача алабыз. Якты итеп җырларга кирәк. Сүзне әйтеп, сүздән башлап, без артикуляция дигән әйбер бар. Шуңа сиңа да җайлырак җырларга булыр. Чөнки син әле әзрәк кысылган вокал буенча инде югары ноталарны да кысыласың. Чөнки сиңа да җайсыз. Мин аны сизәм ничектер. Икенчедән ул синең мөмкинчелекләрен син академик вокал буенча сиңа алып барырга кирәк. Юнәлешне һәм эшләргә кирәк. Укытучы белән сиңа мин былай 9 балл куйдым. Әмма ләкин киләсе турда, яме, син ныграк, көчле итеп, иратча җырлап чык. Мин сине катлыйм. Рәхмәт. Нәрсә дисәләр дә, иң мөһиме синең тыңлаучың һәм тамашачың табылсын. 1-5-не чын егетләрский, шулай пум, һәм инде без сине затып калабыз. Рәхмәт сиңа бик зур, ул афәрин. Сезгә дә рәхмәт. Мин сиңа әзрәк тагын массаж ясый алам әле киткәнче. Ярый, уңышлар, сине затып калабыз. Молодец. Котлыйм сине. Жюриләр сиңа файдалы киңәш бирделәр. Син аларны тыңлыйсыңмы? Әлбәттә, мин аларны тыңлыйм, исеме алам. Шулай да аеруча кайсы жюринең сүзе истә калды? Минем Ришат Төхвәтуллинның сүзе истә калды. Җырлаганда кыюрак булырга кирәк дигән сүз әйтте ул миңа. Алайса без сине кыю номер көтеп калабыз. Мөхтәрәм жюри, сез инде барлык финалистларны тыңлап чыктыгыз, ишеттегез, күрдегез, аларга бәя бирдегез. Һәм гомумән сезнең нинди хисләр калды менә хәзерге вакытта? Менә иң кыйммәтлесе шулдыр дип уйлыйм, безнең проектыбыз турында, сәйлән турында, балалар турында. Алина, сездән башлап җибәрик әле. Беләсезме, минем нинди хисләр калды? Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Андый талантлы, сәләтле, югары дәрәҗәдә башкаручылар, яшь башкаручылар бар безнең республикабызда.
Һәм без бу балалардан ничектер якты хисләр алдык. Бик югары дәрәҗә алдыгыз сез. Андый тапшырулар бик кирәк. Чөнки безне бөтен дөнья карый. Бөтен татар балалары карый. Һәм Алла бирсә, киләчәктә караячаклар. Уңышлар теләп, без татар көйләрне, татар милли сәнгатебезне бу бәләки, әмма бәләки булса да бик сәләтле кулларыңа тапшырабыз. Рәхмәт бик зур. Амин, шулай булсын. Рәхмәт бик зур. Теләкләрегез өчен, киңәшләрегез өчен һәм инде фикерләрегез өчен. Ришат Хватуллин. Әлбәттә, бик кирәк проект. Бүгенге проекттан чыгып әйтә алам, әлбәттә, балаларны кәмрәктә куйышлы килгән җирләр булды, әмма дә ләкин эш аңарда түгел. Безнең балалар аларга бәлки әле нинди теге разница да бирмәс. Шулай да иң мөһиме дөрес киңәш бирү балачактан ук. Һәм инде менә шушында алар үзләрен күрсәтәләр. Бар әйтәсе килә, менә бер-ике бала бик күңелгә ятты. Һәм инде бу иң мөһиме. Менә шушындый талантларны чыгара алу. Һәм инде киләчәктә дә инде бу проектның нәтиҗәләре булсын иң мөһиме. Ничек дөрес җырлыймы, дөрес җырламыймы, ансы мөһим түгел. Иң мөһиме халыкка ошасын. Халык күңелен давалый торган тавышлар булсын. Һәм бу этапта, менә бу бала этабында аларга бары тик уңышлар телисе килә. Һәм бу проектның да уңышларын телисе килә. Безне жюри итеп зурлап чакырган өчен зур рәхмәт. Халыкның күңелен давалый торган дигәч, елап җибәрә яздым, Ришат. Халкыбызның яралы күңелен давалый торган тавышларның берсе ул Айдар Сөләймановның тавышы дип саныйм мин. Һәм инде Айдар, синнән дә бер фикер ишетәсебез килә. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә Шаян ТВ каналына, Сейлән телевизион музыкаль проектына. Мондый проектлар әлбәттә кирәк. Бу проект яңа исемнәр ача. Бәлки менә шушы 8 баладан яңа артист, татар артисты килеп чыгачак. Без аны беләбез, без аңа инанабыз. Бүген чыннан да бу конкурс түгел, бу бәхетле балачак. Менә бу фестиваль да түгел, менә бу бүген бәйрәм булды. Бөтенебез өчен дә бу бәйрәм кирәк. Сейлән яшәсен Шаян ТВ, карагыз, безнең белән булыгыз. Без кирәк булсак, без гел бергә, без монда. Без монда нинди кирәкле сүзләр җыр буенчамы балаларга шалтыратсыннар, без янәшәдә. Сейлән белән без янәшәдә. Сезнең шундый ачык булуыгыз һәм гади булуыгыз, олы башыгызны кече итеп килүегез өчен без аерым рәхмәтләр әйтәбез. Рәхмәт сезгә, һәммәгезгә дә, Айдар сезгә дә, үзегезнең киңәшләрегез өчен, Ришат сезгә, һәр вакытта да инде Алина сезгә, һәм инде үзегезгә дә иҗатыгызда тамашачыгызны табып, матур гына шулай иҗат юлыгызны дәвам итүегезне телибез. Рәхмәт бик зур. Бүгенге көн нәтиҗәләрен сез экраннарыгызда күрә аласыз. Шулай ук Шаян ТВ сайтында онлайн тавыш бирү бара. Балаларыбыз милләтебезнең җәүһәрләрен беләләр икән. Бу бик сөенечле күренеш. Ә инде барлык тамашачыларга һәм җан атарларга без зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Һәм инде аеруча зур рәхмәтләребез безнең жюри әгъзаларына. Ә без сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.